Go crazy. Go crazy. Go crazy. Go crazy. Selam. Siz Şayan Shorts karıysız. Zamança trendlar. Бар тик позитив яңалыклар. Şayan Short senin için hem senin turunda. Bugün ise sizin bilen min Sefine. Hem min Bəxtiyar. Bizning dulqınğa sen de iyer. Sefine, sen bilesin mi? Qozonga su anası qo'ytgan bit. Oldu ama. Iyet. Әкиятте күргәннәр дә дөрес әйтәсең. Сәрбинә саннан әле интервьюда алган. Син дә кил, Сәрбиназ. Sizin su anasını күргәнегез бармы? Юк. Аллай булса, хәзер мин сезне аның белән таныштырам. Киттек, миннән калмагыз. Аны сәхнәгә режиссер Илгиз Зәйниев кайтарган. Хәзер аның киемнәре генә түгел, куелышы да яңача. Сезнең су анасы куркынычмы яки әйбәтме? Bizim su anası bir heybet başka. Anlarsın malay anın aşığını çağırıştım, o korkunçta bu. Çünkü malay anın tarağını oluyor, yani bu su anası aşığı. Sizin spektaklınızda su abi de var. Su anasının en iyisi var. Yani oyunda yüzü su anası boldan toplayı, hem yüzünün vazifaların kızına tapşırır. Su anası әкиятен bilmegen hem yaratmagan kişi yoktur. Onu bizge kişkineden okuylar. İşteligin hatırlısızdır bit. Данияр, сәлем, сиңа спектакль ошады мы? Әйе, бик әйбәт булды. Миңа ошады. Миңа ошады малай, ошында кішкене иде. Тоже бик яхшы сөйләште, яхшы куйдылар спектакль. Әкиятне укыганда су анасын миңгел куркыныч итеп күз алдыма китерәдерим. Ул сөйкемле икән. Сәлем, су анасы. Сәлем. Алтын тарагын табылдымы соң? Әйе, менә минем алтын тарагым үземә кире кайтты. Бу бик серле тарак, бу гади тарак түгел. Бу тарак бөтен су асты патшалыгының көчен үзенә туплаган. Менә шундый ул су анасы. Сезгә ул ошадымы? Бәхтияр, син беләсеңме? Минем иң беренче укыган китабым су анасы булды. Рәсемнәрен карарга инде яратадыр идем. Рәсемнәр дигәннән, китапханәгә баргач, шундый матур бер китап күрдем. Яңамы ни? Өр-яңа әле генә чыккан. Сәлем. Без минем беренче сүзләрем дип аталган китапчыкны тәкъдим итәдә. Әйдәгез күрсәтәм. Мондагы мөхит, кичкенә генийлар инде китапны актара башладылар. Якты рәсемнәр, күңелле биремнәр, барысы да бер китап чыгышында. Бу китап безнең өчен әниятинең тавышы, әби бабаның әкияте һәм шул фикерләр белән без уйладык шундый китап төзәтергә. Минем беренче сүзләрем яңа буын визуаль сүзлеге. Китапның һәр бите аерым темага багышланган. Ризык, йорт, гаилә, табигать, хисләр. Китапны кулга алып тотып карадым. Ул бик бәләкәйләр өчен. Беренче сүзләрем дип атала бит инде. Ләкин золда күп халык җыелган, күңелгә җылылык, рәхәтлек. Кемдер җырлар, кемдер сөйли, кемдер бии, кемдер рәсем ясый, рәхәтләнеп йөрибез. Күп беләсең килә икән, китаплар ука. Ә мин сау булашам, элемтәдә калыгыз. Алга таба тагын да кызыграк булачак. Милли китапханәдән милли музейга күчәбез. Анда нәрсә барсың? Бушлай сишәмбе. Сәфинә, син нәрсә сөйлисең бүген җомга иш? Бушлай сишәмбе акциясе турында әйтәм мин. Һәр айның беренче сишәмбесендә музейларга бушлай киреп була. Без дә килергә булдык әле. Киттекме?
көннәрдә Милли музейда Амур җиренең буяулары күргәзмәсе эшли икән. Ул Хабаровск районында яшәүче җирле халыкларның мәдәни мирасына багышлана. Милли музейда тарих, этнография, сәнгать һәм табигатькә багышланган аерым зоналар да бар. Көннәрегез файдалы һәм кызыклы үтсен өчен музейларга рәхим итегез. Бушлай Шишәмбе системасы Милли музейда гына түгел, ә аның күпсанлы филиалларында һәм Казан Кирмәне музейларында эшли. Тагын бер яңалык. Сентябрь ахырыннан Казан Кирмәне музейлары кышкы режимга күчте. Моны онытмагыз, хуш-хуш. Бәхтияр, 1000 сум акчаң булса, кая барыр идең? Хәйрия ярминкәсенә бөтен юллар шунда илтә бит. Кызганыч, мин сиңа иярә алмыйм. Чөнки теге ананы бар акчамны шунда калдырдым. Нәрсә алдың? Нәрсә алмадың дип сора. Аннагы әйбернең күплеге. Базар гөрли, базар шаулый, базар кайный бүген. Гимназиядәге ярминкәгә бүген йөзләгән кеше җыелган. Заплатите, хотите, есть суп. Очень давно. Ярминкәдә ашый торган әйбер генә түгел, үстерә торган әйбер дә саталар. Карагыз, инде мин чәчәк алдым класс җитәкчесенә. Мин бүген әнигә өнемә бүген алдым картиналар. Иң тәмле пончикларны алдым. Мин гадәттәге аны иң беренче алам. Мин сережкалар әбигә алдым һәм тасмалар алдым. Менә шулай итеп безнең ярминкә бүген бик күңелле үтте. Сәфинә, алда 2 көн ял. Кая барасың килә? Белмим бит, һава торышын нинди була? Әйдә, Алмаздан сорыйбыз. Алмаз аны каян белсен? Безнең Алмазның белмәгән әйбере юк. Сайра Алмаз, тыңлыйбыз. Сәлам, дуслар. Рок яратучы синоптик сезнең белән. Башлыйбыз. Көндез дә, төнлә дә 8 градус җылы булачак. Кояш та, болытлар да, кыска вакытлы яңгыр да көтелә. Сишәмбе бераз салкын булачак. Көндез 7 градус, төнлә 6 градус җылы булачак. Мин кәттә кеше дип баш киемен киергә онытмагыз. Иң кәттә кеше, иң сәламәт кеше. Дәвам итәбез. Шкафтан җылы киемнәрегезне чыгарыгыз. Көндез +7, төнлә +4 градус. Пәнҗешәмбе көне бераз җылырак булачак. Көндез +8, төнлә +4 булачак. Бу көнне шәп үткәрер өчен татарча рок тыңларга киңәш итәм. Җомга көндез +5, төнлә +4 булачак. Шатланырга сәбәп бар. Уку атнасы ахырына якынлашты. Ләкин китаплар укырга онытмагыз. Кәттә кеше, белемле кеше. Ялларда +8 градус җылы булыр дип көтелә. Ял көннәрне өйдә утырмагыз. Күңелле үткәрегез. Сезнең белән мин кәттә синоптик Алмаз идем. Идеаль һава торышы ул сезнең күңелдәге һава торышы. Ә минем күңелемдә рок. Сез дә рок тыңлагыз һәм ялларыгызны әйбәтләп үткәрегез. Пока-пока. Бөтен яңалык трендлардан хәбәрдар буласың киләме? Алайса, шаян шарсыны кара. Без синең белән бер дулкында. Бер атнадан күрешербез.